Hayırlı erте Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Республика президенты Татарстан хәрби комиссариатына алга таба мобилизацияләнгәннәрнең көн күрү шартларын кайгыртырга кушты. Казандагы югары уку йортлары гуманитар ярдәм оештыру эшен дәвам итә. Актанышта китап сөючеләргә заманча бүләк ясадылар. Хәрби хезмәткәрләрнең барлык мәсьәләләрен тиз арада хәл итәргә, алар өчен җыелу һәм хәрби өйрәнү уздыру урыннарында яхшы көнкүреш шартларын булдырган. Бу турыда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов оператив штаб һәм гражданнарны мобилизацияләү буенча чакыру комиссиясенең уртак утырышында әйтте. Порядок везде должен быть. Это нас не красит. Вот как бы нам не было, мы все-таки не должны допускать таких вещей. И с людьми, конечно, надо как-то объясняться. Вот вы обращаетесь, мы любой вопрос в первостепенном плане решаем. Есть у людей какие-то вопросы житейские, там, организационные, правовые. Мы все эти вопросы решаем. С вашей стороны тоже должна быть четкая, слаженная работа. Это не только ваш недостаток, это наш общий недостаток. Палаточный город создали, всю инфраструктуру создали. В целом-то работа организована, люди питаются, тренируются, учатся. Но вот такие моменты имели место, и мы об этом не можем промолчать. Вот здесь мы как бы одна семья, все мы ответственные. Это прежде всего как руководитель республики в мой адрес, значит, мы где-то что-то не досмотрели. Республиканың хәрби комиссары Сергей Погодин өлешчә мобилизация нәтиҗәләре турында да хәбәр итте. Утырышта катнашучылар хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә ярдәм итү мәсьәләләрен аерым карады. Рөстәм Миннеханов хәзерге вакытта махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычларны үтәүче ирекле хәрбиләрнең балаларына 20 мең сум күләмендә түләүләр оештырырга кушты. Татарстан президенты Үзидә танк полигонында булды. Ул республикадан мобилизацияләнгән ир-егетләрнең әзерлеге һәм көн күреше белән танышты. Ату урыннарын, тактик кырларны карады һәм палатка лагерында булдырылган көн күрү шартларын бәяләде. Шулай ук ул хәрби хезмәткә чакырылучылар белән аларның яшәү шартлары һәм хәрби әзерлекне оештыру турында сөйләште. Моннан тыш ул Казан Экспода урнашкан җыелу пунктында да булды. Анда штаб туклану пунктын тренировка сыйныфларын карады. Казан дәүләт медицина университеты хезмәткәрләре һәм укучылары Донецкий, Луганский халык республикалары, Херсон һәм Запорожье өлкәләрендә яшәүче хәрби хезмәткәрләр һәм мобилизацияләнгән гражданнар гаиләләре һәм медицина персоналы өчен 1 тонна тирәсе гуманитар йөк тапшырдылар. Ярдәм җыю 2022 елның 5 октябреннән 3 ноябренә кадәр «Мы вместе, без бергә» штабы эшчәнлеге кысаларында башкарылды. Әлеге чараны безнең хәбәрчеләребез Фәннур Хасанов һәм Альберт Сафиуллин да күреп кайтты. Казан дәүләт медицина университетында өлешчә мобилизация мәсьәләләре буенча ситуацион үзәк эше оештырылган. Ситуацион үзәк эшчәнлеге хукук консультациясенә студентлар һәм Казан дәүләт медицина университеты хезмәткәрләрен психологик ярдәм итәргә юнәлтелгән. Казан дәүләт медицина университеты «Мы вместе, без бергә» Россия күләм үзара ярдәм акциясенә кушылды. Татарстан Республикасының волонтер медиклары оешмасы вәкилләре Донецк, Луганск халык республикалары, Херсон һәм Запорожье өлкәләрендә яшәүче хәрби хезмәткәрләре, медицина персоналы өчен гуманитар ярдәм әзерләүдә һәм җибәрүдә актив катнашты. Мы отправляем около... Бүген без 1 тоннага якын товарны җибәрергә уйлыйбыз. Тормыш итәр өчен кирәкле әйберләрне җыйдык. Психолог кабинетында эшләп килә, барлык сорауларга да җавап бирәләр. Бу акция безнең бердән бурычыбыз. Шулай ук үзебезнең табибларны әзерләү өчен дә актив алып барабыз. Алар һәр вакыт медицина ярдәменә әзерләр. Кирәкле дарулар да җитәрлек. КГМУ спецоперациядә катнашучыларга ярдәм итә. 27 кафедраның езелле көтүчеләре һәм студентлары бүген аларга гуманитар ярдәм җыйдылар. Дару гигиена саклау әйберләре бозылмый торган ризык. Волонтер медики организацияның активистлары читтә калмадылар.
шуны тараттылар һәм категориялар буенча тутырдылар. Без бергә, без булышабыз. Волонтер студентлар гуманитар ярдәмнең бүлү пунктына кирәкле туклану продуктларын, беренчел кирәк яракларны, кием салымны, шәхси гигиена һәм медикаментларны аерым категориялар буенча төрләргә бүләргә ярдәм итте һәм транспортлауны оештыруда зур булышлык күрсәтте. Фәннур Хәсәнов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Актаныш районы үзәк китапханәсе капиталь цикләндерүдән соң үз ишекләрен ачты. Тантаналы чарада район башлыгы Ленар Зарипов катнашты. Яңа заманча җиһазлар белән баетылган бина районның китап сөючеләренә хезмәт күрсәтәчәк. Исәмесәсендә Пришвин китабы бармы? Бездә Пришвин китабы бик күп. Сиңа кайсысы кирәк? Любая. Любая. Хәзер алып чыгам. Балалар китапханәсенә йөрүче Алина Ханипова китап сөючеләренең берсе. Укый белә башлаганнан алып, ул китапханәдә даими кунак. Мин китаплар укырга яратам. Мин гел китапханәгә киләм. Китапханәдә китаплар дөрестән дә төрле. Китапханә фонды ел сайын тулыланып тора. Бирегә китап уку өчен генә түгел, төрле әдәби чараларда үзара аралашыр өчен дә киләләр. Быел 2 миллионнан артык сумга 3600 дәнә китап кайтартылды. Һәм шул китапларны эшкәртеп филиалларга бүлер өчен менә шундый иркен киштәләребез булдырылды. Безнең инде алфавит каталогы яңартылды. Безнең монда бөтен китапханәбезнең китап фонды тупланган. Биредә хәзер бар да заманча интерактив панель, идән, өстәл, мәгълүматны үзләштерү өчен дә әлеге җиһазларны аеруча балалар үз итә. Башта йөрдем Бәләкиләр китапханәсенә 14 яшь тулгач зурларныкына килдем. Район үзәк китапханәсенең фонды зур. Бүгенге көндә биредә 35 мең китап саклана. Балалар китапханәсендә тагын 10 мең дәнә китап бар. Укучы балаларыбыз өчен менә шушындый интерактив өстәлдә тесты дип аталган, мәсәлән, окружающий мир, русский язык, английский язык, логикалардан тестлар узарга була. Шулай ук инде монда балалар бакчасы нәниләренә дә бик күп уеннар бар. Инглиз телен өйрәнү өчен бөтен уңайлыклар тудырылган. Капиталь цикләндерүдән соң китапханәне тантаналы ачу чарасында район башлыгы Ленар Зарипов та катнашты. Монда урлашу мөмкинлеге дә бар. Бергәләп очрашу мөмкинлеге дә бирә. Инде яңа китаплар укып, белемнәрне арттырырга да мөмкинлек бирә. Милли проект кысаларында агымдагы елда Актаныш район үзәк китапханәсе 3000 дәнәдән артык китап белән байыган. Ләлә Зайнуллина, Регина Салахова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары өчен Актаныш районыннан. 6 ноябрьдә Татарстан Республикасы Конституциясе кабул ителүгә 30 ел тулуны билгеләп үттек. Бу уңайдан республикада күп санлы чаралар үткәрелде. Әлеге һәм башка вакыйгалар турында Алия Галиуллина парламент хәбәрләрендә сөйләр. Мәскәүдә узган Бөтендөнья конференциясында чит илгә ярдәм итү ватандашларның төп темасы иде. Икътисади хезмәттәшлек, ватандашлар һәм Россия төбәкләре бүген заман таләпләренә туры килү бигрәк тә мөһим. Конференциядә республикабызны Татарстан президенты каршындагы ватандашлар эшләре буенча координация советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тәкъдим итте. Моннан тыш дәүләт советы рәисе Мәскәүнең Люблино микрорайонындагы татар мәктәбендә булды. Бу көннәрдә ул үзенең ширек гасырлык юбилеен билгеләп үтте. Катлаулы халык ара шартларда башка илләрдәге ватандашларыбыз белән турыдан-туры элемтәдә туру һәм аларга ярдәм итү дәүләтнең төп бурычлары арасында булырга тиеш. Россия премьер-министры Михаил Мишустин видеоэлемтә буенча ассызыклаганча, бүген башка илләрдә рус телен һәм мәдәниятен саклап калган кешеләргә ярдәм итәргә кирәк. Моны бигрәк тә Россиягә моңарчы күрелмәгән басым дәвам иткәндә эшләү мөһим. У общественной, народной, культурной, экономической дипломатии значительный потенциал. Уверен, что в рамках конференции состоится содержательная дискуссия. Прозвучат новые идеи для запуска совместных проектов, развития делового партнерства российских регионов и соотечественников, которые проживают за рубежом. Мәскәүдә дөньяның 84 иленнән ватандашларыбыз җыелды. Аларны тышкы эшләр министры юлламасының сүзләре өметләндерде. Сергей Лавров ассызыклаганча, Россия икътисадын һәм эчке сәяси тотрыклылыкны беркем дә эзә алмаячак. Татарстан президенты каршындагы ватандашлар эшләре буенча координацион советны Фәрит Мөхәммәтшин җитәкли. Бөтендөнья форумында ул республиканың бәхәсез тәҗрибәсе белән уртаклашты.
Без хезмәттәшлеккә игътибар итәбез. Безнең югары уку йортларында белем бирү мөмкинлеген тәкъдим итәбез. Чит илләрдә эш сәфәре белән булганда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәр вакыт татар автономиялар һәм диаспоралар вәкилләре белән очрашу мөмкинлеген таба. Россиянең Азия һәм Көнчыгыш илләре белән сәүдә-икътисади хезмәттәшлеге шул исәптән безнең республика элемтәләре арасында да алга бара. Мәдәни диалогның аерым темасы, соңгы мисалларның берсе шушы көннәрдә Казанда үткән Шәрык базары беренче халыкара төрки халыклар фестивале. Татарстанның ролен федераль дәрәҗәдәге сәясәтчеләр дә бәяли. Милләтләр эшләре буенча Дума комитеты башлыгы Геннадий Семигин мондай эшне үрнәк итеп куя. Целый ряд вопросов, конечно же, начинают регионы. Вот я знаю, Татарстан, он активно участвует в целом ряде процессов. Я знаю и взаимоотношения и с Узбекистаном, и с Казахстаном, и с Киргизией, так сказать. Это вот пример того, как регионы должны продвигать, так сказать, целый ряд вопросов, и в том числе защиту наших соотечественников. Катнашучылар яшьләр белән эшләүгә зур роль бирә. Нәкъ менә аңа рус дөньясы мәнфәгатьләрен якларга һәм безнең дәүләттән читтә Россия мәдәниятын сакларга кирәк. Мәскәүнең Люблино микрорайонында урнашкан 1186 номерлы мәктәп зур мегаполиста милли традицияларны, мәдәниятны һәм телне саклап калу үрнәкләренең берсе. Мәктәпнең тарихы 25 ел элек татар теле дәресләреннән башланып китә. Ә бүген этномәдәни компонент үз içенә телне, халыкара олимпиадаларда катнашуны, этник вокалны, милли көрәшне ала. Татар халкының тарихын мәктәп музейлары кадерләп саклый. Бу разведка легендасы музее. Биредә татар разведчикларының батырлыгын чагылдырган шәхси әйберләре һәм бүләкләре саклана. Мәскәүнең яшь буын татар вәкилләре биредә белем генә түгел, патриотик тәрбия дә ала. Мәктәп Муса Җәлил исемен йөртә. Шуңа да фронтовик шагыйрьнең кызы Чулпан Мусаеваның бирегә килүе табигый. Ул батырларның исемнәре буыннардан буыннарга тапшырылырга тиеш дип белдерде. Биредә Россия халыкларының мәдәни мирас елы кысаларында Россия халыкларының туган телләрен саклау дип исемләнгән түгәрәк өстәл узды. Тикшеренүләр, практика, цифрлы технологиялар, булар барысы да ана телебезне саклап калырга һәм аны киләчәк буыннарга тапшыруда мөһим роль уйный дип ассызыклады. Без бүген дә элемтәне үзмибез. Аларның бурычлары булган бурычлар белән мөрәҗәгать итәләр. Татарстанга да, президент та, хөкүмәтебез дә, безнең депутатлар да монда Мәскәүдә булганда вакыт табып кирип чыгалар, танышалар һәм шатланып кайтып безгә җиткерәләр. Менә шулай иттереп үрнәк булсын. Менә ничек иттереп телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калырга байлык шунда бит. Һәрбер халкының үзенең гореф-гадәте бар. Традиция дибез бит инде, теле бар. Алар өчен һәрберсенә бик кыйммәтле әйберләр. Менә шул кыйммәтләрне саклап, бер олы гаилә булып, илебездә, Татарстаныбызда матур иттереп яшибез. Милли мәгарифкә керткән зур өлешләре өчен укытучы һәм өстәмә белем бирү педагогларына лаеклы бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Парламент рәисеннән аерым бүләк Казан Кремле композициясе. Мәскәү каласының татар мәктәбендә республикабызның символы узган чараның матур хатирәсе булып сакланыр. Татарстан Конституциясы кабул итүлегә 30 ел тулды. Республика халкын парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Шулай ук Россиянең ислам хезмәттәшлеге оешмасы рәисе Рамазан Абдуллатиповны да кабул итте. Алар барысы да халыклар бердәмлеге көнендә генә түгел, бу бәйрәмдә үз мәдәниятларын, гореф-гадәтләрен аеруча күрсәтә ала. Шулай ук һәр кеше өчен иң зур байлык, тынычлык һәм татулык никадәр мөһим икәнен ассызлыклый ала. Күргәзмә комплексы Казан Экспо көне буе республиканың төрле почмакларыннан килгән барлык халыклар өчен үзәк мәйданчык булды. Теләге булган һәркем үз белемнәрен тикшерә һәм зур этнографик диктант яза алды. Ул 7нче тапкыр уздырыла һәм һәрберсен олысыннан алып кешесенә кадәр Россия халыкларының тарихын, мәдәниятен һәм традицияларын танып белүгә этәрергә тиеш. Нәтиҗәләрне Минтимер Шәймиев бәяли. Татарстан дәүләт киңәшчесе республиканың беренче президенты милләтара татулыкка нигез салды. Мы с вами являемся живыми свидетелями всего того, что мы творим, сотворили, в хорошем смысле слова. Может, и есть моменты, которые нужно делать выводы. В докладе Фарид Хайловича очень емко, по-современному, но обобщены все, что происходит в стране, в нашей стране и с нами. Мы с вами меняемся. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.
Шығарылыш біздің дәвам етебіз. Қозанда бірінші тапқыр мәдәниет, сәнғат һәм мода үзәкләре тарафынан ұйыштырылған сәнғат түні деп исемленген Бүтін Россия акциясы үткәрелде. Бір кеште барлығы 59 оқиға уздырылды. Қозан халқын һәм келген қонақларны һәр бір мәйданчыкка бушлай 2 катлы қызыл автобус ертті. Барысы да түрлі квестларда, викториналарда, мастер-классларда катнашты. Әлеге шара турында тулырақ бүгін Хәйрле көн Татарстан тапшырында карый алырсыз. Саба спорт комплексында Татарстан Республикасының атказанган түзүчесе Фәргат Нәбиуллин истәлегенә республика күләм көрәш бәйгесе узды. Биредә 2009 елга һәм аннан кичерәк көрәшчеләр күләмдә бил алышты. Фәргат Нәбиуллин төзүче һәм көрәшче буларак тирән эз калдырган шәхес. Аның истәлегенә беренче тапкыр көрәш бәйгесе үткәрелде. Шигырь юлларны искә алсак, шагыйрь күрергә теләгән тик күрәсе иде, эше белән кеше булган, иң чын адәмне дигән кешеләрнең берсе иде. Ул чыннан да бик тырыш, принципиаль. Танылган төзүче истәлегенә көрәш бәйгесе оештыру очраклы түгел. Бил алышуны кечкенәдән яратып, чыныгу алып үсә ул. Олыгайган көннәрдә дә көрәшкә тугры кала. Үзебезнең милләт башыбызны, көрәшебезне үстерүгә бер шундый этәргеч булып торыр дип, егетләр сезгә рәхмәт. Көрәш белән, милли төребез белән шөгыльләнгәнегез өчен бер кайчан да ташламагыз. Энесе Нарат Нәбиуллин белән алар туганнар гына түгел, хезмәттәшләр дә була. Абыйсының тормыш сабаклары гел хәтерендә. Эштә без аның белән бер кашандагы абый ине булып эшләмәдек. Руководитель һәм аның булышчысы, ярдәмчесе дип тегендә шулай сөйләштек, эшләдек. ПМК тормышыннан соң, сагат 5тән соң безнең уже абый ине тормышы башлана. Бәйгегә республиканың төрле районнарынан 120дән артык көрәшче килде. Тимершык авылынан Данис Хәнәфиев үзен көрәшче буларак танытып өлгергән дә инде, теләге монда да сынатмау. Беренче класстан бирле көрәшкә йөрим. Уңышлар бик күп. Беренче, икенче урыннар. Бил алышуда Динияр Хәсбиев, Артем Варламов җиңүче булса, Ринат Хәмитов, Румил Фатыйхов призер исемен алды. Көрәшне кызык инде ул. Рәхәт көрәшкә. Фәргат Нәбиуллин истәлегенә республика күләм көрәш бәйгесен сабалылар елда үткәрергә җыена. Мөршидә Җихан, Гөлназ Вахитова, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан. Ноябрь айы башлануга халкыбызның дус тату яшәвен дәлилләүче халыклар бердәмлеге көне бәйрәм ителә. Нәкъ менә бердәмлек, татулык күп кенә авырлыкларны җиңеп чыгарга, дошманнарга каршы торырга ярдәм иткән, илебезнең тынычлыгына, мөстәкыйльлегенә юл ачкан. Бу районы Яңа Тиншәле авылы мәдәният йортында оештырылган чара әлеге бәйрәмнең күркәм бер мисалы. Хезмәттәшләребез Фәннур Хәсәнов һәм Александр Решоткин видео язбасын карагыз. Халыклар бердәмлеге көне тирән рухи мәгънәгә ия. Ул безне бердәм булырга, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын хөрмәт итәргә өйрәтә. Бу көн илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе. Бу районда 28 милләт бергә тату яшиләр. Тинчәл авылын алсак, инде ул Радик Рауф тырышы белән, аның командасы тырышы белән, Ринат Рауфович анда, Радик Шавкатович һәм башкалары бердәм булып бергә эшләгән өчен үзебезнең якташларыбызга бик каты рәхмәтле. Буаллар исеменнән, Ранис Рафиш исеменнән, Глава исеменнән бик каты теләр идек шул бу бәйрәм көннәрне исәнлек, саулык бергә булырга, бергә алга барырга һәм алга баруның җимешләрен дә бергә файдаланырга. Әлеге бәйрәм кысасында бердәм булып яшәү, эшләү төшенчәсендәге тагын бер зур хезмәт нәтиҗәсен искә алып үтү дөрес булыр. Яңа Тиншәле авыл эшчәннәре көзге кыр эшләрендә вакытында тәмамладылар. Бәйрәм көнендә ям өстенә ям дигәндәй тагын бер матур гамәлне әйтеп үтү урынлы булыр. Яңа Тиншәленең асыл егете Радик Рауф улы Гайзатуллинның Татарстан Республикасы финанс министры булып эшләвенә 20 ел тулды. Авылдашлары алдында шушы исем астындагы китапны тәкъдир итүдә залда утыручыларны тагын бер кат дулкынландырды. Авылдашларыбызда горурлык хисе уятты. Дөрестән дә менә безнең авылдагы чыккан егетләр, кызлар, алар бик бергә, бердәм. Моның инде ул бит сөйләшү генә түгел, аны эш белән
күрсәтергә кирәк. Менә бу эшкә килгәндә инде бу беренче чиратта, менә 17 елда, әгәр дә без инде сөйләшкән булсак, менә бу Каршыда гына клуб каршында инде матур иттереп парк төзергә дип, менә шул паркны тиз арада шул кадәр матур иттереп, сыйфатлы иттереп эшләп чыгалдык. Әгәр дә монда беренче чиратта инде мин олы рәхмәтемне президентыбызга тәсим килә, икенчедән инде менә район җитәкчеләренә, минем инде дусларыма, кемдер миңа бу эштә булышлар. Но төп мин әйтәсем килә, менә авылдан чыккан егетләр дә, алар үзләренең мөмкин кадәр булган мөмкинчекләре белән алар булыштылар, эшләделәр, тырыштылар. Бу күрсәтә, алар бу авылга, үзебезнең якын туган авылыбызга битараф кешеләр түгел, алар һәр вакытта туган авылларын яраталар, туган авыллар өчен янып торалар. Һәрбер проектта менә авылдашларның өлешләре зур. Яңа Тинчәле авылында зур эшләр башкарып, бергәләп, бердәм булып ял итәр өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Уты, суы, газы кергән, инде юллары да төзек, мәктәбе яңартылган, мәдәният сарае да балкып тора. Гүзәллеккә чикләр юк диләр бит. Бердәмлек дип исемләнгән ял итү паркы, фонтан, шишмә буе, мәчетләре дисеңме? Иң борынгы мәчет урыны да изге урын, хәтер билгесе булып балкып тора. Авылыбыз ерак тарихлардан бүгенге көнгә кадәр үзенең бай тарихы, мәдәни мирасы белән, аннан соң иманга бай шәхесләре белән бүгенге көннәргә кадәр килеп җиткән. Бүгенге көндә дә аны шушындый үзенең туган җиренә тугры булган уллары яшәтә, кызлары данлый. Менә бүгенге көндә безнең инде көз айларында була торган халыклар дуслыгы бәйрәме чынлап та халкыбызның тагын бер кат инде дустана мөнәсәбәттә булып туган җиребездә, туган авылыбызда, гомумән Татарстаныбызда үзенең фидакар хезмәте белән яши торган халыкларның бәйрәмедер дип кабул итәм. Мин бүген телсез, мин бүген өнсез әйме, чөнки шагыйрь әйтмешли, бер горурлык хисе яна миндә дигән булса, Сибгат Хаким миндә 1000 горурлык хисе яна бүген. Чынлап та менә бу Тинчәленең бәхете бит әйме, һәм ул юкка гына да түгел. Бу Тинчәле безнең яңа Тинчәле, ул инде беренче манарасыннан азан яңгыраган авыл. Ул беренче шәкертләр укырткан авыл. Шушындый зыялы авыл. Безнең авылның тарихы бик бай бит. Электән килә. Безнең авылдагы яшәгән кешеләр аңларны канда бардыр инде бердәм булырга туган кебек. Авылыбыз күп торасыз. Матур. Бәйнге без шәһәрдән бер дә ким тормыйбыз. Әтибәте була, уты кизгән, газы кергән, суы чыккан, юлларыбыз асфальт, паркыбыз бар, чишмәбез бар. Безгә яшәргә дә яшәргә бердәм булып бергә булыр. Булар барысы да яңа Тинчәлеләрнең тырыш хезмәте, туган якка, туган авылга, анда яшәгән эшчән халыкка булган игътибарлылык, ихтирамлылык, хөрмәт, тотрыклы, матур тормыш билгесе. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.